Исәнмесез, дуслар? Сәлем, кадерле әти-әниләр, әби-бабайлар һәм Созвездие Йолдызлык фестивален сөюче тамашачылар. Йолдызлык мизгелләре тапшыруының чираттагы чыгарылышы әзер һәм без үз эшебезне башлыйбыз. Дуслар, җәйнең иң көтеп алган, дөресрәге балалар өчен, укучылар өчен иң көтеп алган мизгел ул нинди? Беләсезме? Мин сезгә әйтәм. Иң көтеп алган мизгелләре әлбәттә ул каникуллар. Әмма ләкин иң мөһиме йолдызчыклар өчен ул җәйге иҗади смена. Һәм мин сезне шатландырырга ашыгам. Нәкъ шушы мизгелләрдә Созвездие Йолдызлык фестиваленең 200-гә якын лауреатлары Кара диңгез буенда, Кырымда. Һәм аларга хәзер чыннан да рәхәт. Ничек рәхәт икәнен без сезнең белән үз күзләребез белән күрә алабыз.
Fayda
арха смета. Менә шулай рәхәт Кырымда хәзер дуслар. Әлбәттә, без аларга кайнар сәламнәребезне җиткереп, аларның кайнар сәламнәрен үзебезгә алып, тапшыруыбызны дәвам итәбез. Һәм инде шулай итеп Кырым турында сөйләшә башлагач, Кырымда булган күп еллар дәвамында чыгышларны без бүген искә төшерәчәкбез. Әйдәгез дәвам итик. Туманы, как водится, быстро
зовет он меня, прилечу птицей я, песню спою про тебя. Васильковое небо, васильковые дали, васильковая сказка, сердцем любимая. Васильки, васильки, милый край. Васильковая сказка, сердцем любимая. Васильки, васильки, милый край. Hey there, teenage Baltimore. Don't change that channel, cause it's time for the Corny Collins Show. Brought to you by Ultra Clutch Hairspray. Oh, every afternoon when the clock strikes 4, a crazy bunch of kids crash through that door, yeah. Oh, they throw off their coats and leave the squares behind them, and they shake it, shake it, shake it like they're losing their mind. And when I see them frown, cause they're the nicest kids in town. Oh, every afternoon you turn your TV on. Yeah, we know you turn the sound up when your parents are gone, yeah. Then you twist and shout for your favorite star, and when you practice every step that's in your repertoire, you better come on down and meet the nicest kids in town. These white kids who like to lead the way, and once a month we have our Negro Day, and I'm the man who keeps it spinning round, Mr. Corny Collins with the latest, greatest Baltimore sound. So every afternoon drop everything. Woo! Who needs to be right when you can dance and sing? Forget about your algebra and calculus. You can always do your homework on the morning bus. You tell a verb from a noun, they're the nicest kids in town. Roll call. Менә шулай, дуслар, жылы Кырым кояшы белән без җылындык, илһамландык, чыгышларны күзәттек, карадык, искә төшердек. Димәк, тапшырубызны йомгакларга вак. Без сезне бер атнадан көтеп калабыз. Инде исегезгә төшерәм, гадәти рәвештә. Исән-имин булыгыз, бер-берегезне саклагыз. Һәм инде очрашканга кадәр. Пока-пока, дуслар.